Ахыры хадис 272 хадис. Ан Ибн Габбас марфуан. Ибн Габбас пейгамбарыбыздан хабар итә саллаллаху алейхи ва саллям: "Ала ухбирукум би риджаликум мин ахлил джанна." Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям үзенең сахабаларына әйтте: Сезнең арада җәннәт әһелләре турында кайсыгыз җәннәткә керәчәк, ягъни алар турында хәбәр итимме ди. Шуннан соң пейгамбарыбыз дәва итә: "Ан-набию фил джанна." Пейгамбарлар җәннәттә. "Вас-сиддиқу фил джанна." Туры дөрес сүзлеләр җәннәттә. "Ваш-шаһиду фил джанна." Шаһидләр җәннәттә. "Вал-маулуду фил джанна." Яңа туган бала җәннәттә. "Вар-раҗулу язуру ахаху фи нахиятин Миср ла язуруху илля лиллах. Һәм шулай җәннәттә кем үзенең кардәшен шәһәр читендә, ягъни берәр авылда барып хәлен бирә, һәм ул аның өчен ни өчен бара? Бар тик Аллаһ ризалыгы өчен генә бара. Шул кеше җәннәттә. "Ва нисаукум мин ахлил джанна." Шуннан пейгамбарыбыз хәбәр итте, шулай сезгә сезнең арада җәннәттә буласы хатын-кызлар турында хәбәр итимме ди. Дәвам итә: "Ал-вадуду, ал-валуду, ал-гауду гала зәүҗиһа." Ягъни җәннәттә буласы хатыннар ул яратучы, күп бала табучы, ал-гауд. Гавудны пейгамбарыбыз шуннан тәфсирләп әйтә: "Аллати иза гадиба җаат хатта тадага ядаха фи яди зәүҗиһа ва тaqul." Ал-гауд ул шулдыр ки, кемдә кем әгәр аның ире, бу хатынның ире аңа ачуланса, ягъни ачуы чыкса, ул аның янына килеп, кулын куеп, кулына әйтә: "Ла азуqu гамдан хатта тарда." Син миннән риза булмыйча, мин никах китә алмаячакмын ди. Син миннән риза булмыйча, мин никах китә алмаячакмын ди. Бу хадискә килгәндә пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям иң беренче ирләрне атап үтте. Кемнәр алар җәннәт әһелләре? Беренчесе пейгамбарлар. Пейгамбарлар җәннәттә, без моны беләбез, әйме? Шулай ук икенчесе ас-сиддиq, туры сүзләр. Туры сүзләр, ягъни дөрес сөйләүчеләр, гамәлләрендә дөрес булучылар. Хәтта Аллаһ субхана тәала Куръанда әйтә, нәрсә ди? "Ан-набиина ваш-сиддиқина ваш-шухада вас-салихин." Ягъни пейгамбарлардан соң шулай ук иң беренче кемне куя? Туры сүзләрне. Туры сүзле булу, туры сүзләрне Аллаһ субхана тәала, шулай ук пейгамбарыбыз хәтта шаһидләрдән Аллаһ юлында көрәшеп үлүчеләрдән беренчерәк итеп куя. Шуңа күрә күрәсезме? Туры сүзле булуның нинди зур фазиләте. Шуннан соң шаһидләр җәннәттә. Ал-маулуд, ягъни яңа туучы балалар. Әгәр бала туып, мөселман баласы туып, ул балигъ яшенә җиткәнче үлеп китсә, бу бала җәннәттә. Хәтта кайбер галимнәребез әйтә, шулай ук мөселман булмаган бала туса дагы ул да җәннәттә дип әйтәләр. Шулай ук әгәр берәр кеше үзенең кардәшен, хәлен белергә бара икән, берәр шәһәргә, ягъни башка шәһәргә, ягъни ерак җиргә, бу кеше дә җәннәттә. Һәм ул аның хәлен белергә ни өчен бара? Мал өченме, дөнья өченме? Юк, бар тик Аллаһ ризалыгы өчен. Хатын-кызларга килгәндә пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям, карагыз, игътибар итегез. Ирләрне атаганда пейгамбарыбыз шаһидләрен дә әйтте, туры сүзләрен дә әйтте, башкаларын да әйтте. Ләкин хатын-кызларның җәннәте кем белән бәйле? Кем белән бәйле? Ире белән бәйле. Хатын-кызларның җәннәте ире белән бәйле. Беренчесе яратучы. Кемне яратучы? Әлбәттә, үзенең ирен яратучы. Үзенең ирен яратучы. Ал-валуду, күп бала табучы. Әгәр бүген берәр хатын-кыз әйтә икән, миңа 2 бала җитә дип, миңа 3 бала, 4 бала җитә дип, бу күп бала табучы хатын-кыз түгел. Күп бала табучы ул гел бала табучы, ягъни мөмкинлеге, сәламәтлеге була икән, гел бала табучы. Шуңа күрә иртәгә әгәр берәр хатын-кызга өйләнәсең икән, әгәр ул әйтә икән, миңа 2 бала җитә дип, юк, бу җәннәт әһелләренә түгел. Бу хатын җәннәт әһелләреннән түгел димәк. Өченчесе нәрсә диде? Өченче сыйфаты җәннәт әһелләреннән кем? Әгәр аның ире ачулана икән, аның янына килеп, кулын кулына куеп әйтә: "Әгәр син миннән риза булмасаң, мин никах китә алмаячакмын" дип.
Кайсы кыз бүген шулай эшли? Кайсы хатын-кыз бүген шулай эшли? Әгәр бүген кем дә булса шулай эшли икән, Аллаһумма барик. Аллаһ сиңа бәрәкәт бирсен. Аллаһ сиңа бәрәкәт бирсен, димәк син җәннәт юлыннан. Димәк син җәннәт юлыннан. Әгәр кем дә кем шулай эшләми икән, димәк бу сиңа насихат. Бу сиңа насихат. Әгәр җәннәт юлыннан буласың килә икән, шушы гамәлне эшлә. Шушы гамәлне эшлә. Кызганышка каршы бүген күп хатын-кыз уйлый, үзенең хакларын ире белән мөгамәлә кылганда, ягъни берәйне капма каршы чыкканда, үзенең хакларын ире белән аның шикелле шулай ук сөйләшеп, аның шикелле шулай ук тавыш күтәреп, аның белән сугышып, шулай итеп хакларын яклармын дип. Юк, хатын-кызга киресенчә Аллаһ Субхану Тәала хатын-кызны яратты зәгыйф иттереп, матур иттереп. Әгәр менә балалар арасына килгәндә дә, менә кемнең балалары бар, кайсы, мәсәлән, берәр гаиләдә 3, 5, 4 бала икән, кайсы баласы көчсезрәк, зәгыйфрәк ир кеше шул баланы күбрәк ярата. Ир кеше шул баланы күбрәк ярата. Иртәгә әгәр берәр капма каршылык, ирең белән капма каршылык чыга икән, бер мәсьәләдә килешүлеккә килә алмыйсың икән, киресенчә зәгыйфлек күрсәт, көчсезлек күрсәт, шул вакытта иреңнең үзгәрүен күрәсең. Шул вакытта мәсьәләнең шешелүен күрәсең. Баракаллаһу фикум. Һәм шуның белән бүген тәмамлыйбыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илайк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.